Актаныш басмаларыннан кызлар су алган чакта тын кала дөнья бер мәлгә. Баш ия җилләр килеп, җиргә нур өстәүчеләрнең кемнәр икәнен күреп, яшьләр, хәерле көн, исәнмесез, мөхтәрәм кунаклар! Иң тәмле икмәктән, иң татлы чәкчәктән авыз итегез! Рәхмәт бик зур. Әйдә, аннары, аннары. Менә шулай килеп җиттек, очраштык. Әле безнең бүген очрашуыбыз бик матур фотога төшеп башланып китте. Андыйлар юк әле, Алла бирса, андыйлар да булсын, шуңа күрә бик зур рәхмәт. Менә инде хактан да бу безнең яңа формат дип әйтергә була инде, чөнки без Уфага килә торган идек, Казанга чакыра торган идек. Хәзер инде яңа елда булгачтын, ләкин теге пандемиядә булгачтын, төрле форматлар карагачтын, без инде Татарстаныбызда якын булган муниципаль бердәмлекләрдә очрашабыз. Шуңа күрә Актаныш җирендә хәзер монда Уфага хәтле 200 километр дип әйтергә була, Казанга хәтле 400 километр. Ләкин бу Татарстанның иң матур җирләренең берсе. Кояш та бит Татарстанда Актаныш җиреннән чыга башлый. Шуңа күрә менә Энгель Нәвәпович безнең җитәкче монда, шуңа күрә сезне тәбрикләр өчен мин башта Энгель Нәвәповичка сүзне бирер идем. Актаныш дөрестән дә инде ул республиканың иң ерак көнчыгышындагы район. Ерак районнарның берсе дисәк тә була. Ну, бердәнбер дип әйтергә дә нитмим, курыкмыйм. Яшәешебез инде безнең авыл хуҗалыгы продукциясе җитештерү. Без инде иң күп авыл хуҗалыгы продукциясе җитештерүче районнарның берсе булып торабыз. Ел саен инде без басуларыбыздан бик зур, бик мул уңыш үстерәбез. Актаныш игенчесе дигән исем бар. Быелгысы да елда да без где-то гектарыннан 45 центнерга якын уңыш алып, 200 мең тонна икмәк җыйдык. Терлекләребез бик күп. Районда где-то 55 мең баш кырыес бар безнең хуҗалыкларда гына где-то 36 мең баш кырыес бар. Бүгенге көндә мөгезле эре терлек инде. Сыерлар где-то 8-10 мең хуҗалыкларда һәм шәхси секторда тагын 5 меңгә якын безнең сыерлар. То есть халык нигездә терлек асрый, терлек продукциясе җитештерә, сарык бар где-то 17 мең, кәҗәләр бар 2 мең ярым, атлар бар 3 мең ярым. То есть менә күп терлек асраучы район булып тора ул бүгенге көндә. То есть халыкның яшәеше барыбер шушы авыл хуҗалыгы продукциясенә бәйле инде безнең бүгенге көндә. Инде барыбыз төп максатыбыз үзебезнең татарлыгыбызны саклап, милләтебезне саклап, татар дөньясына без шәхесләр бирергә тиеш дигән максат куеп эшләйбез бүгенге көндә. Безнең республикада бердәнбер республика значение гуманитар гимназия эшләп килә. Актаныш гуманитар гимназиясе, анда бүген 170 бала белем ала. Анда инде безнең Россиянең төрле регионнарыннан балалар белем алалар. Оренбургтан, Башкортстаннан бик күп балалар укый безнең, Самара, Магнитогорск, республиканың башка районнан белем алалар. То есть алар бик сәләтле балалар инде бүгенге көндә. Ул мәктәпнең миссиясе татар дөньясына олы шәхесләр бирү, тәрбияләү, үстерү, белем бирү. Актанышта ул районы булса да, дәүләт җыр һәм бию ансамбле бар, Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Казанда бар да, Актанышта гына бар ул пока. Шуңа күрә ансы белән дә горурланабыз. Ну, бүгенге көндә йөрибез Актанышта дәүләт театры ачу буенча. Президентның вроде инде безнең ни булды? Әмере. Шуңа күрә Мәдәният министрлыгы белән менә шуны без тормышка ашыру буенча эшебезне алып барабыз дип әйтергә кирәк. Барыбер инде мин үзем мәгариф министры булып эшләп кайткан кеше буларак, авыл хуҗалыгы да тормышны тәэмин итә, но мәгариф бары билгели, балаларыбыз үсеп килүче буынга. Быел бездә август киңәшмәсе булачак республика 2021 елда инде республика август киңәшмәсе безгә куелды, аңа әзерләнәбез бүгенге көндә. Зур гына яңа мәктәпләр салырга җыенабыз, 21 гасыр таләпләренә туры килә торган. Ягъни барыбер инде без менә балалар бакчасыннан башлап, әле безнең техникум бар, ресурс үзәге, махсус урта белемгә кадәр үзебезнең районыбызда татар телендә бирерлек мөмкинлекләр тудырдык дип әйтергә кирәк. Һәм шуның сыйфатын үстерү буенча, камилләштерү буенча без үзебезнең эшебезне алып барабыз. Шуңа инде Хөрмәтле милләттәшләр, инде министр чагында да күп йөрдем, аралаштым, күбегез белән күп өлкәләрдә булдым. Беләсез, Татарстан Республикасын, Татарстан Республикасында Актаныш районын беләсез, анда 100% татарлар яшәгәнен беләсез. Шуңа күрә киләчәктә дә элемтәдә булыйк, бергә булыйк, бер-беребез белән аралашып, алга таба эшебезне алып барыйк. Рәхмәт сезгә бик зур. Актанышның үзендә яши, районда 87 авыл бар. 87 авылның 86-сы татар авыллары. Бездә бер Мари Суксу дигән авыл бар. Мари халкы яши күпмедер дәрәҗәдә бездә. Татарча беләләр, бөтенесе дә татарча сөйләшәләр. Чөнки бөтен монда аралашу татар телендә бара инде безнең. 40 мәктәп бар. Ну, инде безнең база мәктәпләре 7, урта мәктәпләр безнең база гына, төп мәктәпләр 20, башлангыч мәктәпләр, балалар бакчалары, алар инде шулай ук күп кенә дәрәҗәдә, аларда бөтенесендә дә безнең инде тәрбия мәсьәләсе дә, укыту да, Актанышның үзендә дә башлангыч 100% безнең татарча укытыла. Шуңа күрә аны да әйтеп китәсем. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Эгел Нәбич, әле яңа гына килгәндә мин Эгел Нәбичкә әйттем. Өлкәләргә йөргәндә һәр вакытта да безнең җитәкчеләр актив Энгель Нәбичне искә алалар. Ул министр булып эшләгәндә һәрбер мәктәпкә, һәрбер җитәкчегә хәлле барып җитте, ярдәм итте, үткәргән теге олимпиадалар, очрашулар, бәйгеләр шундый матур үтте. Ләкин теге һәрберебезнең үзебезнең тормышы булгачтын, Энгель Нәбич үз районына рәхәтләнеп кайтты. Менә бу очрашу Татарстан өчен, бөтен татар милләте өчен Актаныш районы хактан да ул үрнәк булып тора. Чөнки күп кенә эшләр ул главадан тора. Аның политикасы шундый, милләтлек, шуңа күрә Энгель Нәбич бик зур рәхмәт. Алда да шундый матур очрашулар һәм зур җиңүләр булсын. Татарстанның яки бүтән өлкәләрдә яшәгән татарлар турында сөйләгәндә, без барыбыз да инде әйләнеп кайтабыз үзебезнең Татарстанга, мәркәзебез Казанга. Менә безнең үткәргән чаралар вакытында, очрашкан вакытта, һәр вакытта да безнең татарлар әйтә инде, милләттәшләр, менә Казанга кайтасыбыз килә, Татарстанга кайтасыбыз килә, күрәсебез килә, ул безнең үрнәк. Әгәр дә безнең якта монда берәр нинди кыты-мыты килеп чыга башласа, аларның йөрәкләре аша үзләренең авырлыкларын әйтәләр. Анда нәрсә инде, әгәр дә тел буенчамы, дин дибезме, мәдәният дибезме, әгәр дә Татарстан аны алып бара алмаса, без нишләргә инде бу өлкәләргә дип. Шуңа күрә менә бу очрашулар, алар безнең өчен иң беренчедән бу элемтә, очрашу. Татар халкы һәр вакытта да әйткән бит инде, бер очрашу үзе бер гомер дип. Шулай очрашып, бер генә монолог түгел, мин генә түгел сөйләп, ә сезнең яктан булган тәкъдимнәрне дә карап, авыр сорауларны да уртага салып сөйләшә торган менә бу очрашу. Шуңа күрә инде мин үземнең очрашуны менә башлыйсым килә. Хактан да конгрессның эшләре буенча менә без 5 декабрьдә Милли Шураның зурайтылган ачык утырышын үткәрдек. Бәлки кайберләрегез катнашкан булгансыздыр, әйме? Анда безнең инде Альфред әфәнде чыгыш та ясады. Шушы вакытта ул быел инде онлайнда булды. Шуңа күрә теге онлайн дигәндә бит инде ул аны беркая да китеп булмый. Ул инде Татарстанның 100 еллыгы. Бөек Ватан сугышының бетүенә, Бөек Җиңүгә 75 еллыклар. Шуңа күрә без бөтен эшләгән эшләр шул гамәл план нигезләрендә эшләдек. Ләкин теге татарлар дигәчтен, Татарстан дигәчтен, иң беренче инде 2018 елда безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич безнең каршыда шундый зур бурыч куйды. Татарлар үзләренең стратегияләрен язып, кабул итеп, аны тормыш нигезендә ашыра башларга тиешләр дип. Без инде шул вакытта караганда әйтәбез, менә ничек инде ул безгә стратегия, нигә кирәк ул стратегия? Без бит инде болай да татарлар, бер-беребезне аңлыйбыз, балаларга бирергә тырышабыз үзебезнең телне, динебезне, гореф-гадәтләребезне, үзебезнең сабан туйнымы, киенгән милли киемнәрнеме, ризыкларнымы. Алар оныкларга бирергә тырышалар, оныкчыкларга бирергә тырышалар. Ләкин безнең динамика бармы? Дөнья дигәндә, бүген теге глобализация дигәндә, без бүтән милләт телләренә күчә башладыкмы? Ничек кенә авыр булса да, Татарстандамы, Башкортстандамы, бүтән җирләрдә, бүтән өлкәләрдә, бүтән илләрдә булса да, безнең ничек хәлләр микән дип караганнан соң без хакта да аңладык. Рөстәм Нургалиевич безнең каршыда дөрес бурыч куйган булган. Бар вакытында иң беренче башладык инде без үзебезнең милләттәшләр, иң күп яши торган милләттәшләр Башкортстан Республикасында очрашуларны, менә хактан да, менә Башкортстан дигәндә, без бит инде барыбыз да аңлап, уйлап, сөйләшеп, кулга тотышып, бер-беребезне алдамыйча алга да бара белергә тиешбез. Бүтән әйберләр белән бер әйбер дә юк. Кавказ ашлары ясыйбызмы, бүтән тел